Машинаңда яңа альбом ойный. Сәлам дуслар, бу татарлар бүген тапшыру. Президентыбыз Казанның яңа кагаз акча өчен тавыш бирүдә җиңмәгәне турында нәрсә уйлаганын, Гарри Поттерны кем һәм ни өчен татарча тәрҗемә иткәнен, татар эстрадасын һәм ТНВ каналын ни өчен тәнкыйтьләгәнен беләсегез килсә, безнең белән калыгыз. Яңа видеоларыбызны күзәтеп барасыгыз килсә, безнең каналга язылыгыз. Беренче яңалык. Новые купюры номиналом 200 и 2000 рублей украсят виды Севастополя и Дальнего Востока. Яңа кагаз акчада Казан булмаячак. 7 октябрь көнне онлайн тавыш бирү тамамлагач, без Казанның 2нче урында булганына бик сөенгән идек. Әмма кич белән Казан 3нче урынга күчте. Һәм шуның турында президентыбыз менә шундый фикер йөртә. Это событие объединило нас. Ни в коей мере мы нигде, ни на миллиметр не проиграли. Если бы это нужно было так сделать, можно было сказать, мы бы все и так поддержали. Но так как борьба должна быть справедливая. Казан өчен тавыш бирүчеләр арасында нәтиҗәләр шик тудырган икән. Күп кенә СМСларны тавыш бирү тамамлагач кына кабул иткәннәр. Телефон номеры буенча шалтыратучыларга гомумән җавап бирүче дә булмады. Һәм бу еш кына булган икән. Ә Ерак Көнчыгышта тавыш бирү барганда төн булган. Һәм бу шик тудыруда яңа сәбәп. Ерак Көнчыгыш һәм Севастополь җиңүдә әлбәттә үз логикасы бар. Севастополь ул Кырым, һәм бу бик әйбәт аңлашыла. Ә Владивосток 2000 сүз тезмәсе ул чын бренд. Бу нәтиҗәләрне белгәч, бер генә сорау кала. Бәйге кирәк булганмы соң? Президентыбыз әйтүе буенча, без Севастополь һәм Владивостокка булай да риза булыр идек. Бу бәйге турында үзегез ни уйлыйсыз? Комментарийларда языгыз. Икенче яңалык. Гарри Поттер китабын татарчага тәрҗемә иткәннәр. Һәм бу бик әйбәт яңалык. Барлык танылган әсәрләрне татар теленә тәрҗемә итсәләр, без бик шат булыр идек. Бу татар теленә бик зур игътибар тудырыр иде. Гарри Поттер и проклятое дитя китабын татар теленә КФУ студенты Айдар Шайхин тәрҗемә иткән. Хәзерге вакытта Джон Роулинг агентлыгы белән сөйләшүләр алып барыла. Бу сөйләшүләрнең нәтиҗәләре булмаса, Айдар үз китабын интернетка эләшәк. Татар Гарри Поттер турында яңалыкларны сез potter.tatar сайтында укый аласыз. Ә без Айдарга уңышлар телибез. Өченче яңалык. ТНВны бик каты тәнкыйтьлиләр икән. Продюсер Рушан Тимирбаев ТНВның бик түбән дәрәҗәле булуы турында президентка хат юллаган. Һәм Рушан хаклы. Иң беренче чиратта ТНВ татар телевидениесе. Татарның башка халыкларның кай җире ким? Һәм Рушан фикеренчә, татарлар шәп телевидениегә лаек. Шуның өчен ул ТНВ каналына үзгәрешләр кертергә кирәк дип уйлый. Сез моның турында нәрсә уйлыйсыз? Комментарийларда языгыз. ТНВны гына түгел, татар эстрадасында тәнкыйтьлиләр. Һәм тәнкыйтьче кем дип уйлыйсыз? Ул Рустам Миңнеханов. Фонограмма там, одеты они непонятно, поют они не знаю что, значит, двигаются они, ну, никто ими толком не занимается, вот как факультативные задания. Это же наш уровень. Иң зур өметебез 4 ноябрьдә буласы үзгәреш җиле концертында. Моннан тыш безнең татар альтернатив музыкасы да бар. Һәм шулар арасында иң танылган Yummy Music лейблы. Өметебез шунда. Тиздән татар җырларны бөтен дөнья ишетәчәк. Тиз яңалыклар рубрикасы. Резида Ганиуллина Болгар мәчете янында клип төшергән икән. Вы знаете, очень много положительных отзывов и минимум негатива. В основном негативные реакции это у наших религиозных людей. Это мулы, имамы, хазраты. Казан метросында Камал артистлары флешмоб ясаган. Бөтен дөнья татар яшьләре форумы рәисе Тәбрис Яруллин янәдән әти булган. Котлыйбыз! Яңалыкларыбызны ошаткансыз икән, лайк куегыз һәм комментарийлар языгыз. Мин сезнең каналыбызга язылуыгызны бик көтәм. Күрешербез!